Казан имамларының җыелышында, имамларның җыелышында бер районның менә шунда сөйләштек бу мәсьәләне нишләргә? Әйдәгез без штаб корабыз диделәр инде. Булышабыз менә бу следственный органнарга, полицияләргә. Безне без моны оештырдык ярдәм өстенә, ярдәм күрсәтү өчен. Шулай ук менә бу штат, штабта без оештырдык фонд. Нинди фонд? Бүгенге көндә волонтерлар бар безнең. Волонтерлар чыгалар, эшлиләр, карыйлар. Аларга, әлбәттә, карда батып, нитеп йөриләр, тирлиләр, өши, туңалар, нитәләр, ашатырга кирәк. Аларны бензинга акча кирәк, районнарга барганда. Менә шундый фонд. Бу фондны без нигә җибәрдек? Телевидение буенча газетларга да яздык. Кем үзенең өлешен кертә икән, рәхим итсеннәр, шул фондка акчасын бирсеннәр. Чөнки бүгенге көндә авыр хәлдә калса гаиләсе, шул гаиләсенә дә булыр. Бүгенге көндә волонтерларга да китә. Менә шундый эшләр оештырдык. Без моны күптән оештырып алып барырга иде, әмма ләкин әйттеләр ул нидә, органнарда да нитеп шуннан күрә оештырмаган идек. Бүгенге көндә безнең нәрсә билгеле, хәзер безнең һаман без әйләнеп чыктык инде бөтен Буа якларын, менә хәзер Буа белән Нальчик, Чувашия Нальчигы арасында гына шул җирне карарга безгә калды. Аннан соң менә безнең без ялладык юристларны, адвокатларны, алар безнең чыгып киттеләр Мордовиягә. Аннан ук башлыйк диеп. Чөнки караганда да, ну, үзләренең бер фикерләре бардыр инде. Алар чыгып киттеләр хәзер Мордовиягә, кая ул анда булды, шул хәзрәтләр белән күрешеп, шул җәмәгать белән күрешеп, әйләнеп кайтырга шундый аларның исәпләре бар. Нәрсә тагын бераз тутырып әйтәсем килә, кичәге менә бу җыелышта, безнең имамларның җыелышында, штаб төзегәндә дә кызы катнашты Сөләйман хәзрәтнең. Ул да инде аңлатты, җылый-җылый сөйләде булган хәлләрне, тегендә Буинскида әйләнеп кайтканнарны, ничек следствие белән сөйләшкәннәрне, полицейскийлар белән, видеоларда нәрсә күргәннәрне, теге видеорегистраторларда, видеокамераларда күргән әйберләрне барысын да сөйләде. Һәм ул да безнең штаб члены, агъзасы. Ул да менә үзенең, без аның белән элемтәдә, малае белән, кияүләре белән, кызлары белән элемтәдә, алар белән эшләп алып барабыз бергәләп, берлектә. Буадан безгә гел шалтыратып торалар, безнең Казан хәзрәтләре, имамлары тоже киттеләр, Буага да, Ульянга да, Мордовиядә дә бар. Мордовиядә анда безнең дусларыбыз бик күп, алар да эшләр алып баралар. Ну, менә шулай таралды. Бүген, бүгенге җомгада Казанның барча мәчетләрендә игълан бирелде, дога кылырга. Халык тарафыннан без дога кылдык, Сөләйман хәзрәт исән-сау гына булып кайтсын инде диеп. Халык бик ышана. Әйтергә кирәк, менә бүген без күрәбез, менә машиналар чыгып китә. Хәтта диндә булмаган кешеләр дә, ислам динендә булмаган кешеләр дә, татар булмаган урыс кешеләр дә машиналар белән чыгып, Сөләйман хәзрәтне эзләп йөриләр. Беләсезме, нинди абруе, дәрәҗәсе кешенең. Бүген лично үзем сөйләштем бик күп мөфтиләр белән, кемнәр Бохараны бетергән. Чөнки Сөләйман хәзрәт ул Бохарада укыган иде. Мөфтиләргә, Бохараны бергә бетергән мөфтиләргә аларга шалтыраттым, әйе, хәзрәт, беләбез, ишеттек инде бу хәлне, ди. Хәтта менә йөк машиналары йөриләр бит, аларның һәрберсенең видеорегистрациясе бар, рацияләре бар, алар үзара аралашалар. Шуларга да мөрәҗәгать иттек. Шуны әйтәсем килә, бүген Рәсәй буенча бик күп имамлар, хәтта Мәскәүдә, Общественная палата Российской Федерациядә шунда да җиткердек. Мөкатдәс хәзрәт булсын, Нафигулла хәзрәтләр булсын, ну, Бохарада укыган барча хәзрәтләр моны беләләр, үзләренең мәчетләрендә игълан иттеләр, халык бергәләп монарга алынды. Иншалла, мин, әлбәттә, өметемне өзмим, өметлемен, табырбыз, иншалла. Эзлибез, беркайдан да хәбәр юк, эзлибез. Үтереп ташлаганнар, кая булса ташлаганнар диеп булса, уже тапкан булыр идек. Һәрбер сантиметрына әйләнеп чыктык. Буаның да, Ульяннан да хәзер Мордовиягә киттек. Ну, Мордовиягә хәтле җитмәде, чөнки машинаны Буада таптык. Сөләйман хәзрәтне менә шул 30 елдан артык беләм. Кеше шул хәтле тыныч, тыйнак, үзенең балалары, үзенең балаларына ни тоштан да кайчан да кычкырып, сугып, ул аларга авыр сүз дә әйткәне булмады, беркайчан да. Әнисе катырак, Рабига, ә Сөләйман балаларын да чыланган булмады. Аны монда кем булса да тәнкыйтьләсә, ачуланса, ярар ди ул, ярар ди. Анарга таш атсалар да, ул ашата. Лишний менә примеры белән халыкка күрсәтеп, нитеп, нинди вот хәзрәт. Бик матур вәгазьләр сөйли, аңлата, нитә. Бохарада булсынмы, менә Бөгелмәдә ничә еллар эшләде, Казанда эшли, хәзер менә Петровский бистәсендә имам, бездә Нурулла мәчетенә кайвакытта җомгага чакыралар, шунда да вәгазьләр сөйли. Бик яратып йөриләр вәгазьләрен тыңларга, җомга намазларына Сөләйман хәзрәтне тыңларга халык бик яратып йөри.